فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ey Bikram, ya Rabbi, bu olmuş kıranlarımızdan, sevapların. Bizning aramızdan köpten түгел генә китеп барган Mahmud улы Валиулла рухлан шат кылсаң иде. Валиулла хәзрәт ул күренекле татар дин әһле, галим, мәгърифәтче һәм нәшир иде. Аның эшчәнлеге киң кырлы иде. Аның нәшрияты белән, иман нәшрияты белән меңнән артык китаплар бастырылды. Аның үзенең кулыннан чыккан китаплар 30дан артык. Валиулла хәзрәт шушы мөселман зиялыларының ул берсе иде. Һәм шуннан да без барыбыз да биредә утырган кешеләрне шәхсән барсы да таныштыр инде. Biz менә Валиулла хәзрәтне нинди генә җыелышта булмасын, нинди генә фәнни конференция булмасын, очрашулар булмасын, ул үзенең фикерен җиренә җиткереп төпле итеп әйтә ала инде. Һәм шуңа күрә дә аның өчен нинди дә булса оппонентлар алар алдында ул каушап калу дигән әмер юк. Нинди генә фәнни конференция булмасын, Валиулла хәзрәт катнашасы булса, инде көтеп торалар иде. Валиулла хәзрәт һичшиксез инде дә булса әлегә үзенчәлекле бер фикер әйтер дип һәмшиннән да әйтә иде. Һәм менә біз инде бүгенге барган вакыйгалар, процесслар хакында яңа терминнарны алсак, Ваххабистский холдинг һәм башкалар Валиулла хәзрәттән чыккан фикерләр һәм ул инде нинди дә булса уйлап чыгарылган сүзләр генә түгел, барган процессларны бүтән тирәнлеге белән аңлап, аның асылына төшенеп, ул хакта әйткән кызыклы фикерләр. Din bitib, din яңадан яңарышудан башлаган вакытта ул башлап йөрүчеләр булды. Шуны истә тотып, без Иҗтимагый палата исеменнән Микшин белән сөйләшеп, шәһәр хуҗасына аның теләге буенча президент исеменә Яковлевның исемен бер Казаннагы бер урамга бирергә дигән хат белән мөрәҗәгать итте. Мөрәҗәгать булай кабул ителде. Хәзер ул безнең мөрәҗәгать Казан шәһәре администрация каршысындагы топонимик комиссиясына карарга дигән шушындый аларга бу мәсьәләне карарга дигән карар бирелде. Татарстан, татар исламының концепцияларын менә аның дөрес әйткәндә ул аның идеясы иде дияргә була, чөнки без инде сәясәттә дә, милли мәсьәләдә, дин мәсьәләләрендә күп кенә киңәшләштек аның белән. Шуңа күрә аның бүгенге безнең арада безгә җитми дип уйлыйм. Чөнки менә ул дин юлы белән китте. Әгәр ул дин юлы белән китмәсә, ул милләттә дә һәм шул вакытта сәясәттә дә безнең республикада зур урыннарны, зур дәрәҗәдә урыннарда эшләп, зур файда китерә иде. Валиулла хәзрәт, ул бит шунысы әйтисе килә. 22 ел элек ул катнашкан азатлык хәрәкәтендә. Аның максаты шушы вакытта булган Татарстанның бәйсезлеге. Валиулла хәзрәтнең 90-нчы елларда, так сказать, мин аны белән яшь аралаштым где-то 10 ел элек. Ул шушы вакытта әйткән, ничек милләтебезне сакларга бер ук варианты булырга тиеш. Татар телене, татар әдәбиятны укытырга кирәк. И вот Валиулла хәзрәтнең позициясе бик яхшы булган. Шәһәр яшьләре белән аралашырга кирәк. Чөнки без әйтәбез, авыл яхшы, но әмәлекин минем яшьтәшләрем. Яш буным, ул бигрәк тә шәһәрнеке, алар белән аралашырга кирәк. Менә бүген сүз барды, 90-нчы елларда бездә милли азатлык хәрәкәте, бәйсезлек өчен көрәш дип, һәм моның үзәгендә башлап йөрүчеләрнең берсе шушындай яшь энергиялы Валиулла хәзрәт булды. Инде без шушы елларда яки бу дәрәҗәдә уңышка ирешкәнбез икән, монда шактый дәрәҗәдә менә безнең арабыздан инде китеп барган Валиулла хәзрәтнең дә өлеше зур. Менә имам нәшриятында 1000-нән артык китап. Мин кичәгенә сайтта яңа бер мәртәбә инде аерым карап чыктым илектә. Шул тикле хәзинә, аның яртысыннан күбесе үзебезнең телдә. Бит буларны инде менә шушы мәрхүм Валиулла хәзрәт чыгарган. Аның оештыруы, күпме авторны табырга кирәк, аны бастырырга кирәк, аны хәзер таратырга кирәк. Бу инде әгәр дә башка бер эш эшләмәсә дә, Валиулла хәзрәт шушы эш белән дә безнең тарихка, безнең милли тарихыбызга, дин тарихыбызга кирип калырга тиешле
Нигә лайыклы кеше. Әлбәттә, теге барлык карашлары белән дә Вәлиулла хәзрәтнең килешеп булмыйдыр. Ул шулай да шәхеснең, без һәммәбез шәхес. Әгәр дә бер төрле генә уйласа, бер төрле генә гамәл кылса, дөнья кызыксыз булыр иде. Без шуның белән шәхеснең төрлелеге, ул карашларында төрлелеген китерә. Әмма без бер-беребезне дошман ясарга ярамый. Ул кем булуына карамастан, нинди агым тарафтары булуына карамастан, иң әүвәл кеше дип карарга, инсан дип карарга, Ходай Тәгаләнең шундый иҗат имеше итеп карарга, менә шул вакытта инде безнең теге алга барыр. Дошман ясамый. Илгиз хәзрәт, Вәлиулла хәзрәт белән сез күп еллар бергә яшәдегез. Татар халкына Вәлиулла хәзрәт нинди мирас калдырды? Минемчә, менә анысы ул сүз белән мин килешәм, чөнки 200 елдан артык без инде бергә эшләргә насыйп булды. Күбрәк дип әйтергә гел сәфәрләрдә булсакмы, сөйләшүләр булганда да, аның татар халкына мөхәббәте нәрсә белән бәйле иде. Ул күбрәк менә шушы Казанга килүен мин инде анага әйтә идем. Мәйтәм, синең бит мөмкинчелек бар, Мәскәүгә чакыралар, башка җиргә чакыралар. Юкты, мин Казанга килдем үземнең гомеремне багышларга. Чөнки аның Казанга килгәнче тел мәсьәләсендә дә үзенең проблемаларын булганын әйткән иде. Монда килгәч, ул шушы кыска вакыт эчендә, хәтта мин әйтерем, бик күп диалектларда сөйләшә торган, шушы сөйләмне ул өйрәнүе белән дә татар халкына бер зур мөхәббәте булганын әйтер идем. Һәм дә соңыннан шуны дәвам итәргә кирәк, чөнки аның шушы басмалар белән дә ул күбрәк шушы гурыф-гадәтләр булсын, үзебезнең милләткә хас булган юнәлештә ул эшен алып барды. Минемчә, аның без белмәгәннәр дә бәлки күптер. Иншалла, киләчәктә без алар белән тагын да таныша торган булырбыз, Алла бирсә.